Assalamu alaikum. Va alaykum assalam İbrahim. Eyda Meryem, bugün tağın bir harfni alabız. Eyda. Bilösüňmi nindini bugün iýrenebiz? Nindini? Mana qara, bu harf nindi? Sen ony görgen barmy? Eýye, o harfy. Eýye. Qarali, Meryem aýteli. Närsege uşagan ol, o harfy? Balalar da siz de aýtygysely. Närsege uşagan o harfy? Närse göresiz siz? O harfy uşagan ýumurkaga uşagan. Aýye, hatagyn. Kawunga da uşagan. Karbuzga da uşagan. Ezgine uzunçarak karbuzdan. Aýye, Meryem. Eýde, tuany bilim ýurtyndan çakyrabys. Eýde. Eýdegiz balalar, çakyryk hali o harfyn. Min üç köşe sanaym, hem bitini biz aýtabyz. Assalamu aleykum, o harfy çyk. Ýarymy? Yarar. Eýdegiz. 1, 2, 3. Assalamu aleykum, o harfy çyk. Mene. Assalamu aleykum dostlar. Wa aleykümselam wa rahmatullahi wa barakatuh o harfy. Sen bek matur. Elhamdülillah, siz de matur dostlar. Subhanallah, maşallah. Eýdegiz, aýtygysely. Nindi sözler siz bilesiz o harfyny? Nindi sözler bilesiz? Min bilen birini. Eýde aýteli. Ustas. Aýye, elhamdülillah. Balalar, siz de aýtygyz. Nindi sözler siz bilesiz o harfyny? Oýlagyz, ýa-mi? Menem de aýtasy kile. Eýde aýt. Aýyk baş. Eýye, İbrahim. Eýdegiz, men sizge көрсәтәm. Şonday resimler. Hem bu resimde qaragyz. Tabygyz resimler o harfine başlanatyrgan. Ol sözlerini tatarçany qaragyz, ýa-mi? Nindi sözler o harfine başlana. Eýdegiz balalar, 1-2 minut qaragyz, ýa-mi? Yarar, qarybyz, häzir oýlaýbyz. Häzir aýtyrga ýarymy? Aýye, aýda Meryem, sen birinçi aýt. Mana men görän bu semenkiler, men alarny ırlyk dep oýlaým, ırlyklar. Aýye, elhamdülillah. Kimdir mында ırlyk oturta. Hem ol ırlyklardan bir nerse ösüp çyga. Hem İbrahim nerse göresin? Men mana menim ýok başyny görem. Aýye, ol ýazyla oýyk baş, o harfyna başlana. Oýyk baş, hem tagyn. Mene mында men oýa görem. Aýye, elhamdülillah. Elhamdülillah. Mene İbrahim, mene mında nerse? Bu men on dep oýlaýym. Aýye. Aýye. Hem mene o harfine tugel, o harfine başlanmay turgan.
Мен көрәм сугалчан. Әйе. Мен көрәм гөмбө. Әйе, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Бик әйбәт. Әйдәгез тагын карыйбыз. Менә сезнең монда О харефіне орлык, оек баш, оя, ын һәм О харефіне башланмый торган сугалчан һәм гөмбә, әлхәмдүлилlah. Ярар, Аллаға шүкір. Әйдәгез киттек. Тагын карыйбыз. Хәзер без әз генә укып алабыз сезнең белән. Менә карагыз, монда 3 тапкыр укыйбыз. Монда О харефе и Н харефе, име? Укыгыз 3 тапкыр. Он, ын, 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 ын. Менә шулай татарча ын дип языла, име? Ын, әйе. Һәм тагын нәрсә укыйбыз без? Менә монда О харефе М белән дуслаша, име? Укыгыз әле 3 тапкыр. Ом, ом, ом. Әйе. Хәзер менә бу ике кыска сүзне укыгыз әле. Истәгесен укыгыз. Истәгесе ын, име? Н харефе белән. Астагысын укыгыз. Ом, име? Менә безнең онга кайсысы килешә? Истәгесеме? Астагысымы? Уйлагыз әле. Истәгесе. Безнең онга истәгесе килешә Н харефе белән. Әйе, Ибраһим, әлхәмдүлилlah. Мумтаз. Хәзер тагын без сезнең белән карыйбыз. Менә истәгесен сез укый аласыз. Истәгесе сүзне укыгыз әле. Ын, име? Ын. Аста язылган оя. Карагыз әле. Ын кая килешә һәм оя кая килешә? Ын кая килешә һәм оя кая килешә? Чыпчыктың оясы, име? Мин беләм. Хәзер мин стрелочка куям. Әйдә. Машалла, менә име? Менә шулай. Ын безнең астагы рәсемгә килешә. Оя стрелочка өскә бара, име? Истәге рәсемгә килешә. Аллаға шөкер. Ярар. Хәзер без сезнең белән шундый бер матур сүз турында сөйлибез. Сөйләшәбез. Беләсезме? Җәннәтнең исеме бар. Татарча исеме. Аның исеме ничек була? Кем белә? Аның исеме була Оҗмах. Әйтәләр әле, урыны Оҗмахта булсын, име? Дәваниләр әйтәләр. Оҗмах. Нәрсә ул Оҗмах? Җәннәт. Аны Аллаһ Тәгалә ясады, име? Оҗмахны. Һәм нәрсә без беләбез Оҗмах турында? Нәрсә беләсез сез? Ибраһим әйтәле, балалар, нәрсә беләсез сез Оҗмах турында? Җәннәт турында нәрсә беләсез? Әйдә, бер-ике сүз әйтегез әле.
Öcmaq нәрсә ул? Уйлағыз әле, нәрсә ул? Минем әйтәсе килә. Әйдә, Ибраһим, әйдә син әйтәсең, син башлыйсың. Минем әйтәсе килә шундый сүзне. Öcmaq ул бик матур җир, бик матур. Анда бик рәхәт кешеләргә. Анда керер өчен без бик тырышабыз. Biz namaz укыйбыз, Кур'ан укыйбыз. Biz аны Аллаһ Тәгалә өчен укыйбыз. И безнең җәннәткә дә керәсе килә. Менә мин беләм, безнең Пәйгамбәребез Адам алейхиссалам һәм Хава алар яшәделәр Öcмақта, мин беләм. Әйе, Ибраһим. Минем дә әйтәсе килә. Әйдә, Мәрьям. Анда бөтен кешеләр 33 яшьтә була. Ничек икән ул? Әгәр дә ул монда, бу дөньяда карт килеш үлгән икән име? 60-70 яшьтә. Ул анда 33 яшьтә буламы? Әйе, Алла бирсә. Әйе, менә нинди рәхәт. Кеше яшь булаймы? Тагын нәрсә беләсез? Мин тагын беләм. Кешенең нәрсә ашыйсы килә? Шул була Öcмақта. Минем күп итеп мармелад ашыйсы килсә? Күп итеп мармелад була. Машалла. Күп сникерслар? Күп сникерслар була. Минем бер тау чикләвек ашыйсы килә. Сиңа Аллаһ Тәгалә бер тау чикләвек бирә. Син ул чикләвектә кыена аласың. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу нинди рәсем карагыз әле? Менә аста кара төстә нинди рәсем? Анда туалетлар булмый име? Öcмақта. Кешеләр бит анда ашыйлар. Ничек алар туалетка йөриләр? Анда туалетка кеше йөрми. Анда аларның бөтен әйберләре тир белән чыга, тир белән. Машалла, субханалла. Ату тәмсез исләр анда юк, Öcмақта юк. Субханалла, нинди матур җир име? Һәм карагыз, Öcмақта була 4 елга. 4 елга. Карагыз, уйлагыз, нәрсәдән була ул елгалар? Карагыз рәсемгә. Менә мин күрәм җимеш. Әйе, üzüm име? Üzüm. Әйе, тагын. Мин бал күрәм. Әйе. Бал елгасы була име? Тагын. Су күрәм. Әйе. Һәм сөт була име? Сөт елгасы. Сөттән була. Субханаллах. Менә сезнең нәрсә эчәсегез килә? Шуны эчәсез. Әлхәмдүлилләһ. Рәхәт икән. Анда тәмле әйберләр күп була микән? Әйе, менә нәрсә кеше тели? Нәрсә телисез? Мин күп шоколад телим. Конфет телим, пончиклар телим. Шуны Аллаһ Тәгалә бирә. Миңа Öcмақта роботлар кирәк. Әйе, роботлар да була. Менә нинди кеше тели, шундый була. Балалар, әйтегез, нәрсә сез телисез Öcмақта? Розовый дракон анда була аламы? Пушистый. Әйе, менә нәрсә кеше тели? Шулай бер шунда була ала. Субханаллах. Миңа күп күлмәкләр кирәк.
Пожалуйста. Кем телей күп күлмәкләр, шунга була күп күлмәкләр. Әлхамдулилла. Ләкин безгә, балалар, аның өчен, Аллаһ Тәгалә күрер өчен, без бик тырышырга тиеш. Без туры жолдан барырга тиеш. Намаз укып, Коръан укып, әйбәт эшләр эшләп, әти-әниләргә булышып, менә шулай дәват иләргә булышып йөрергә кирәк, име? Әйе, иншаллаһ. Әйдәгез, хәзер укыйбыз. Кая Аллаһ Тәгалә әйткән? Коръан Кәримдә оҗмах турында. Ул анда күп әйткән, име? Күп җирдә әйткән. Әйдә, Ибрагим. Синең белән әйтәбез. Тaqva мөэминнәр оҗмахта татлы елгалар янында булалар. Иншаллаһ. Әйе. Менә карагыз. Сез бу аятны яза аласыз матур итеп. Без элек ясаган шикелле. Һәм картонга аны кисеп чыгарасыз, ябыштырасыз, һәм берәр туганга открытка итеп бирәсез. Сез ул картонканы, открытканы матурлый аласыз. Берәр чәчәкләр, пальмочкалар ясый аласыз. Һәм бүләк итеп бирәсез. Ярар, иншаллаһ. Һәм карагыз. Без сезнең белән шундый рәсем ясыйбыз. Яме, сез аны ничек ясыйсыгыз килә, әгәр дә кисеп чыгарасызмы? Ничек телисез? Пластилин ушыймы сезгә, буя ушыймы? Ничек телисез, шулай ясыйсыз безнең альбомга, яме? Аннары соң ябыштырып куясыз. Һәм күргәндә бу рәсемне сез уйлап куясыз. Ага, о хәрефе. Оҗмах. Аллаһ Тәгаләнең оҗмах өчен тырышырга кирәк, име? Аллаһ Тәгалә өчен. Әйе. Оҗмахта Аллаһ Тәгалә елгалар бирә, елгалар ясады. Тәмле елгалар. Судан, балдан, һәм üzümнән, һәм üzüm суыннан, һәм сөттән, име? Субханаллаһ. Әлхамдулилла. Ярар, балалар. Ясагыз рәсемне. Мин сезнең белән хушлашам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.